Андерсон һәм Тукай әкиятләрен без яратып укыйбыз һәм карыйбыз. Тиздән Казанда Хикмәт әкиятләре дигән төшенчә дә барлыкка килер мөгаен. Чөнки Кариев театрында Назим Хикмәт әкиятләре буенча спектакль куела. Все-таки дотронемся до лица, да? Попробуем. Дөрес әйтсәң, сиңа миннән ни кирәк? Сукыр падиша ханың уллары, гүзәл кыз Айша, аңа гашык Болот һәм Убырлы. Булар барысы да төрек язучысы Назим Хикмәт язган әкиятләрдә. Казанда беренче тапкыр әлеге язучының әсәрләренә мөрәҗәгать итәләр. Бер юлы ике әкияте сәхнәгә менәчәк. Аны Бурят Академия драма театры режиссеры Сойжин Жамбалова сәхнәләштерә. Ә материалны сойларга танылган театр тәнкыйтьчесе Анна Степанова ярдәм итә. Нет, это мой не первый опыт работы с другим театром, но это... Башка театрлар белән эшләү тәҗрибәсе бар, әмма милли театр белән әле беренче тапкыр. Мин үзем дә милли театрдан, шуңа күрә Кариев театры белән эшләү минем өчен аеруча кызыклы. Дөньяның төрле якларыннан булсак та, бик күп уртак якларны күрәм. Диннәребез, телләребез төрле булуга карамастан, кайбер кыйммәтләр бер төрле. Ә труппаның яшь һәм перспективалы булуы безнең өчен тагы да кызыклы итә. Сойжин татар театр актерлары өчен бу материал һәм форма белән эшләүнең яңа тәҗрибәсе ди. Әмма ике якта яңалыклар өчен ачык. Үзенчәлек белән, чөнки менә без инде күпмедер тәҗрибәләр сарылара. Кайвакыт өйрәнеп, ияләнеп китәсең инде бер төрле генә дулкында. Шулай бит. Театр бит инде ул иҗат итәргә тиеш, хәрәкәт итәргә тиеш, атларга тиеш, каядыр яңалыкта керергә тиеш. Шулай бит. Кызыклы образлар, үзенчәлекле декорация, күңелгә үтеп керүче музыка һәм пластика аша балалар белән сугыш, мәхәббәт, бурыч һәм намус турында сөйләшәчәкләр. Спектакльнең рәссамнары Геннадий һәм Надежда Скомороховлар, хореографы Мария Суекаева, композиторы Дахалә Жамбалов. Һәрбер актерны без икешәр образда күрә алачакбыз. Бу Хикмәт әкиятләрендә минем ике образым бар. Беренче Сукыр падишахта мин кеше төпчек ул ролен башкарам. Тиеме Сукыр тиеме Тылсымлы туфрак эзлим икенче спектакльдә инде шулай дип әйтик. Мин тискәре образны башкарам, ул Сейфи образы. Һәм дә инде зрительләр беренче спектакльдән икенче спектакльгә үзләренчә параллель үткәрә алалар. Хикмәт әкиятләре премьерасы Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында 31 гыйнварда һәм 1 февральдә көтелә.